Тапшырының алдағы кытлау сәләме хөрмәтле милләттәшебез Абузярова Әббәсә Кяшаф кызына юллана. Бүген 26 август көнне ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны зур чиркли авылыннан Мавлютовлар гаиләсе, кызы Гөлсинә, оныгы Усман, оныгы Мәдинә, кияве Хамза, оныкчасы Хамид, Татар Кынада авылыннан Тимаевлар гаиләсе, кызы Алсу, кияве Фәнис, оныгы Гөлсылу һәм Хафиз, Евлашевадан Абузяровлар гаиләсе, улы Фәим, килене Алисә, оныклары Алсу һәм Гүзәл, Илнур, тыплап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1956 елның уңыш тулы мул август азагында Олы Труев авылында зур 9 балалы гаиләдә якты дөньяга аваз салган. Бары 18 яшендә генә, әле яңа гына күркәм роза сыман аткан мәлендә кече Труев авылы егете, булачак тормыш иптәше Газиз әтиебез Абузяров Җәүдәт Мухтар улына кияүгә чыга. Татулыкта һәм мәхәббәттә безне 3 балаларын тудырып, бар көчләрен куеп, олы тормыш юлына басарга ярдәм иттеләр. 32 ел әниебез намуслы килеш хезмәт итте. Кызганычка каршы 13 ел элек 2008 елны гаиләбезне кара кайгы болыты каплап, олы югалту кичердек. Әтиебез мәңгелек дөньяга китеп барды. Ни кадәр генә пар канатын югалту авыр булса да, әниебез 3 баласы, 7 оныгы һәм 1 оныкчасына карап яшәргә үзендә көч тапты. Ялгыз ана хисләрен кадерлебез татымыйсыңдыр дип өметләнәбез. Чөнки без синнән аерым яшәсәк тә гел шалтыратып торабыз. Мөмкинлегебез чыккан сайын авылга кайтып, синең янында булырга тырышабыз. Кадерлебез, олы рәхмәт сиңа, безгә бүләк иткән мәхәббәтең, кайгыртып яшәгән йокысыз төннәрең, борчулы көннәрең өчен. Авыр вакытларда да каушап калмыйча, үзеңнең акыллы, зирәк киңәшләрең аркасында гаиләбезнең җылы учагын саклап кала алганың өчен. Раббым, гомерең кояштай озын булсын, әле озак кына безгә әни дип дәшәргә мөмкинлек булсын иде. Язгы кояш төсле, сулмас яшәү көчен биргәнсең син миңа гомергә. Рәхмәт әнкәй сиңа, кояш булып миңа мәңге яшә бу җирдә. Әни диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнендә. Үстердең син безне, кеше иттең, олы рәхмәт барсы өчендә. Син иң газиз кеше безгә, син яшәү чыганагы. Синнән дә сабыр әниләр бар микән җирдә тагы. Җырымның моңы, тормышым нуры, кадерлем минем, газизым минем. Игелек тулы олы йөрәкле, мәңге яшь, гүзәл әнием минем. Сау сәламәт, шат һәм көләш бул, иксез, шиксез булсын бәхет мизгелләрең. Ходай сиңа озын гомер насыйп итсен, сиңа юлым, теләкләрнең изгеләрен. Әни бит ул өйнең яме, тормышта олы терәк. Сәламәт бул, озак яшә, син бит әни безгә бик кирәк. Хөрмәтле Әббәсә Кяшафовна, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылып бүләккә матур җыр юллыйбыз, кабул итеп алыгыз. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ябыр елмаябыр сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде боротим, ябыр елмаябыр сылама.
kalgan nurlı yüzlerine Ak yağlığın bigrek kilişe Bir şılmalı sin bulayı da matur Hadi kulmek kiygen kilişte Eniyemnin tuğan günü bugün Yarar indi eni yılama Unutmadım nişik ide Bırakayım yağmur yılma yağmur sığlama Eniyemnin tuğan günü bugün Yarar indi eni yılama Unutmadım nişik ide Bırakayım yağmur yılma yağmur sığlama Күчтәнешләр белән табым тулды Куанычлар күбрәк ананда Җаныбызга җылы кояш булып Яшәми шулай һаманда Әниемнең туган көне бүген Ярар инде әни елама Онытмадым ничек иде Быгытым яңгыр елма yağmur sığlama Eniyemnin tuğan günü bugün Yarar indi eni yılama Unutmadım nişik ide Bıgıtım yağmur yılma yağmur sığlama Eniyemnin